Район авыл җирлекләрендә су кертү белән шөгыльләнә башлады инде. Без аны күптән эшендә эшләдек, быел җанландырып җибәрдек. Хәзерге вакытта без Сәфәр авыл җирлеген инде су белән тәэмин итү өстендә эшләп бетерәсе бар. Анда Беренче Май урамында су кытлыгы бик сизелә. Икенче мәсьәлә дип без торабыз инде Теләкәй авыл җирлеген һәм Зияш авыл җирлегенә Түмерҗә каптаж каптажыннан суны су биреп, чиста су бирергә инде планлаштырып эшләрне башлап һәм эшләп барабыз. Аннары соң инде безнең Моры Чуксу җирлегендә байтак кына эш эшләдек. Инде хәзер Алла бирсә инде бер 20 июльләргә, 25 июльләргә чиста суны биреп биреп булмас микән дибез. Эш инде безнең дә төгәлләнеп килә. Байтак эш эшләдек. Аннары кечкенә авылларда тоже проблемалар бар. Алар мөрәҗәгать итәләр, аларны да ярдәм итәргә тырышабыз. Кулдан килгән барысын да эшлибез инде, халыкны су белән тәэмин итәбез дип ышанабыз.